Рәхмәт. Бик шатланып, куанып көтеп алдым. Сыннан да бәйрәм кебек. Безгә ана сөте белән кергән үз телемдә ниһаять икенче ел диктант язасакмын. Минем өчен бик кирәк ул. Минем ата-бабаларымның теле минем балаларыма, оныкларыма калырга тиеш дип уйлайым. Шуңа күрә без бу эшне башкарырга тиеш. Карайдел районының Кедисе авылы кызы мин. Бәләкәйдән үк әтиемнең сөйләве буенча үзебезнең уннар ыруы икәнен белеп үстем. Без башкортларбыз, кызым. Телем матур, телебез матур. Шул телебезне дәвам итәргә тиешбез ди торган иде. Һәм бүген горурланып, уннар ыруының дәвамымын дип йөримен мин. Яңа Бәрдәш мәктәбендә 41 ел буена укытучы булып эшләдем. Һәм үземнең укучыларыма да үз телемдә сөйләп, үзебезнең ыру турында аңлатырга тырыша идем.